катыйга бәяләр төште. Халык күбрәк килә башлады хәзер. Гөлнара Фәтхетдинова гомер буе яшелчә, җиләк, җимеш сата. Июнь-июльдә яшелчә сатмадык ди. Кишернең килограммын 120, чөгендерне 150-170 алучы бик аз була. Хәзер бәя төшкән. Кишерне 40, бәрәңге 20-25 сумга, суганны 15, чөгендерне 30 сумга саталар. Без тигезләргә тырышабыз инде. Кайда кыйбатрак алсак, барыбер шул 300 бәягә куябыз без аны, потому что аны артык күп сатып булмый, бөтен кешенең мөмкинчелеге юк. Яшелчәләргә бәяләр үзгәрүен сатып алучылар да сизгән. Хәзер төште бит. Хәзер төште бөтен әйбернең бәяләре шамалы. Кыйбатмы монда бәяләр кишергә, кәбестәгә? Пока уже лучше, әйбәтрәк. Бәрәңге Чувашиядән, кишер Волгоградтан, суган үзебезнеке. Сатучылар керемне күпләп сатканда гына алабыз диләр. Ләкин бәяләрне арттырга җыенмыйлар. Татарстанда яшелчә бәясенең үзгәрүе хакында Дума депутатлары Мәскәүгә хәбәр итә. Казанның 6 урынында ярминкәләрнең эшли башлавы азык-төлек хакысызлануына китергән. Арендага алган өчен, яки инде җиш торган өчен, башка нәрсәләр өчен түләүләрне алмадылар алардан. Һәм шуның исәбенә алар бәяләрен дә киметтеләр. Яңа продукция әзер булу алдына ничек итеп, шушы күбрәк әзерләп, әйбәтләбрәк саклап, бу икенче юлы мондый хәлгә китермәскә. Моннан тыш яшелчә чиктәш төбәкләрдән күбрәк кертелә башлаган. Видя, что вот оптовики сегодня... Көньяк төбәкләрдән продукция кертелү белән күпләп сатучылар товарга бәяне төшерде. Бу әлбәттә азлап сатуга да йогынты ясый. Көзгә таба яшелчәләргә бәя тагын да ким булачак, чөнки кибет һәм базар киштәләренә үзебездә үстерелгән продукция чыгачак. Динәк Самдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.